Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Мин гомерем буе олыгайган яшендә дә яш күңелле булып калган кешеләргә гашыкмын. Һәм мин аларның менә шушы энергияны, менә шушы бетмәс төкәнмәс яшьлекне каян алалар икән дип сокланып һәм уйланып йөрим. Мин бүген бу сорауыма җавапны табармын шикелле, чөнки бүген дөнья студиясендә кунакта нәкъ менә картаюны белми торган һәм үзләре артыннан башкаларны да иярте торган кешеләр. Исәнмесез, хөрмәтле кунакларыбыз. Рафаэль абый һәм Фәхим абый. Рафаэль абый, сезне сездән башлыйк әле. Менә сез бит инде бик күп еллар дәвамында өлкән яшкә җиткән безнең ветераннарыбызны үзегезнең артыннан иярте йөрүче кеше. Ул хәзерге вакытта яшәү яме дип атала торган ветераннар клубы һәм шушы клубның сез җитәкчесе. Каян аласыз менә сез шул өлкән яшьтәге апаларны, абыйларны үз артыгыздан ияртып йөрү өчен ниндидер бер илаһи көчне? Менә беләсезме, беренче тапкыр шәһәр ветераннар советы ашканыя шундый өлкәннәр өчен клуб. Ул клубка мин килдем, бу 97-97 елларның инде әле шушы клубны оештыру мәсьәләсе белән мин янып йөрдем. Менә 99 елда шушы клубта булдым да мин. Анда шәһәр ветераннары, рус ветераннары да, татар ветераннары да бик күп йөриләр. Менә концерттан карадым да, шунда бер җыр җырладылар татарча. Мин моңа әлбәттә канәгат булмадым. Алар белән дә сөйләштем, бүтән кешеләр белән дә сөйләштем. Уйладым, уйладым да, мәйтәм, безнең үзебезчә генә менә татарча гына шушы клубны ачсак нәрсә булыр икән дигән эчтәлеккә килдем, шул фикер турында уйланып йөрдем. Шулай иттереп, Тукай музейына килдем дә мин, анда вакытта Мәҗип Таҗиевич Низамиев ие, мәйтәм, менә шундый минем фикер бар, дип аңа сөйләп күрсәттем. Әйдәгез, килегез, менә шундый чын татар ветераннар клубы ачабыз, диде. Мәйтәм, безнең эшчәннәр дә күп, алар арасында шигырь язучылар да бар, мәйтәм. Алар менә үзләренең ялгызлары да бик күп, чөнки ул ялгызлыкны мин инде үзем дә беләм, чөнки туйган кеше дигән шикелле. Әти безнең шулай ук менә әнидән калып 14 ел ялгыз яшәде. Шунлыктан инде мәйтәм, менә шушындай клуб булса нәрсә булыр икән ди инде. Аннан соң бит әле бар инвалидлар да, алар аяктан йөрүче. Мәйтәм, менә аларны чакырабыз, алар арасында шундый талантлы, сәләтле кешеләр бар дип инде аңа сөйләп бирдем дә, ул менә чакырды. Килегез, менә шәһәрдә күпме кеше бар, безнең клуб 100-гә якын сыйдыра, сезгә актлар залын бирәбез, диде инде ул. Менә шуннан соң инде беренче концерт инде беренче очрашу катышы булгандыр. Аннан соң мин Химиклар сарайыннан таптым гармончылар ансамблен, аны Рамил Курамшин оештырган булган икән. Менә инде анда җин татар егетләре, чын гармончылар, кайсыдыр аның кашып өйрәнгән, кайсыдыр мунчада өйрәнгән шундый чын татар гармунчылары ансамбле белән менә концертларыбызны ача башладык. Әлбәттә, инде аннан соң безгә җырчылар килеп кушылды. Алар да үшчәннәре, хәзинә дигән Химиклар сараенда шундый әзер җырчылар ансамбле булгачтын аларны да чакырдык. Аннан соң инде халык белеп алды да безгә тотындылар, агылырга, без аларны кая куярга белмичә 200-гә җитте безнең. Вакытта инде менә аксакаллар шурасында мин ашып җибәргәнем, ул да эшли башлады. Алар да безгә кушылдылар, шулай итеп бергәләп менә шундый клуб ашып җибәрдек Казан шәһәрендә. Рафаэль абый, менә шушы ветераннар клубында шөгыльләнүчеләр, алар зарланырга яратамы, әллә монда гомумән зарлану турында сүз юкмы? Менә мин 10 ел эшләгәчтен үземне акызларга әйттем, китәм, дидем инде. Дөрестән дә без 800-гә якын, 800-дән артык инде шушындай чаралар үткәрдек. Безне бөтен төштә кабул итә башладылар. Бушлай концертларга чакыралар, чөнки ул елларда әле концертларга йөрүчеләрне нәрсәгәдер
әзейгеннәр ие. Шулай ғана соң бізіне көрді енді Тинчурин театры, Камал театры, шулай тұрып, өзіміздің ветеранларға бұшылай, әр бір түште бізіне шақыра башладылар. Әлбәтті, анан соң енді бірнеше ел ұзғаштын, біз ойлап тұрдық та, әнішіліп бізнің жәйгі лагер жоқ. Аны көбісі енді аны пионер лагерлар білән шағыштыралар. Әлбәтті, енді ол нәрсе ол жәйгі лагер деген сөз. Демек, біз енді оққаш көлін яулап алдық та, яқын, біріншеден мотор, ол бет енді орман паркы деген жекілі. Анан соң анда су қинатырған орындарда бар, тирән көл, һәм шулай аққаш көлі деген шекілді. Мен шошында өзіміздің түркім-түркім өзіміздің клуб білән жүре башладық. Екіне нәрсе, шулай гармон алып барабыз, тізілішіп отырабыз, мотор еттіріп қауада, қияшта, қай бірлер әлі, оларың ешірек, соғысшыр бағалар, соғыштан сұн туған бағалар әлі, қызын алар, суық құйын алар, шулай түрлі мәзәкләр сөйлейбіз, шығырлар сөйлейбіз, жырлап алабыз, өзіміздің алып келген ризықлар білән тоқланабыз, мен шулай тұрып, жәйгі лагерді ашып, ел бойынша ішілей башлады қаннан соң. Ялғызлар, мен сіздің бетінден да ялғызлар да ерей. Өзіне пар табушылар болды ма мені шушы клубта? Бұл мәселенінді былай деп мен сөйледірем. Жәмеғет, сіз мұнда өзіңіздің парларында да тапырға мүмкін. Башта енді ерлерге мен мұрежағат етедірем. Әлбәтті біз мана афишаға етмейбіз, афишаша сізге көшірмейбіз. Әммәлекен, әгер де сіз танс вақытында сіз сүрләшірге мүмкін, сүйләшірге мүмкін, мәне өзігізе ашаған парларында табарға мүмкін деп біздің түрістен де шулай болып шықты. Әмейте мәне таныштыру бюросында, онда бір карточкішіңіне 3000 төлерге керек, әмейте мұнда барса да бұшылай. И дұрыстан да сіз берген сұрауға мен мына рахаттанып жауап бере аламын. Біздің шоқтығына парлар парлаштылар шулай айттырып, үйлерінің парларын таптылар. Қазір де тұралар яшайлар. Сіз мені неше көлесіз? Енді үлкен, қой бір кіші айта бет, міне үлкен ешке жеткеш, қой бір қояда юрисім келмей, бір қояда барасым келмей. Міне сіздің клубқа үйрей тұрған кішілер, олар нендей кішілер? Олар нәрсесінен ойырылып тұра? Ну, олар біздің татар ветеранлары енді көбісі олар ялғызлар. Дүрістен де бет енді... Ләкен бет үшінкілікке білмегенде? Ерлер біздің тігі совет иларында, иларынан соңынан соң ертерек кете башталылар. Көбісін шақатын қыз көбірек яшы бет енді. Шуға көре енді мәне шушы клубына біліп алғаштын, мұнда бұлай деп айтушылар болды. Сізге бек зор рәхмет, мен ялқызылықны ұнаттым, менің мұнда іптәшлерім де бар. Дүрістен де шулай оқ. Мұна ешеу, Еме клубында, бұл менің екінші клуб, бір иріне алып келдіңдер, бір ирі егітіні. Ол асылындырға ерген болған, өзінің орнын біздегіне тапты деген шекілі. Қаманда ол рахметлер оқи. Мұна мен мұнда, әрі ол шоңдан соң енді біктіріліп те кетті, мәзеклер сөйлей башлады, жырлай башлады. Мұна оңды мысалла бек көп кетірігі болады. Бұл бек көңілі бет енді. Көңіл өсе, тағында ижат етесі келе, шылай оқ мұна енді пенсия ешіне жеткен, үлкен ешке жеткен, башқа ветеранларының да сізге келу мүмкінлігі арта шылай болғаш, бек матур үш. Енді бұл бет енді сіздің қазір клубның өзіне бір көре юбилейі деп әйтек, 20 еллап, менді неше еллап? Әйі, әгер де енді мұна 97-де башлағаны еқ, біз анда енді ол 3 ел, түрінде 10 ел, мұнда шылай тұрып 7 ел. 20 ел өтті де кетті. Менің бүтін пенсия ғұмыры, мен бір уақытта да әлі олайғына төр бет, мен әлі журналистика үлкесінде де бетінді ұзақ жылдар, 60 жылға яқын бетінді міне ішіліп келдім. Шулай ғынан асын китапларға оландым. Қазір міне 41-ші китап авторы әлі шыққаны көптен төлгені біз болдық. Республиканың кітапханасында олар шақырып тұрлар бізіне. Онда композитор Фетар Хман Ахмедиев кітабын, естелік кітабын тәқтим еттік. Ондан соң бізінің ұмтылып барушы Тахир Якупов. Міне енді біз бек яқынына достылар едік, Зинур Нұрмахметов. Ол кітап қазір шулай оқы шығып келе деген жекілі. Ондан соң әлі біз өзіміздің міне мәңгейшісті келе клубында сәңғат түркімеде бар е. Онда жершыларының саны 25-ке жетті, қоя қойырға білмедім. Ондан соң баяншылар бізге жиылды. Олар шулай оқ гармоншылар ансамбль шекілді де шілеп, олар да шығыш асылары.
бик көп кырлы клуб болуп чыкты ул. Биздин болмаган урундарыбыз экскурсия Иделкинклер боюнча да ясыйлар, Болгарга барабыз, Билерге барабыз, һәм башкалар автобусларын биздин көп бик көп дуслар килеп чыкты шулай тирип. Һәр бирибез алар белән элемтәдә торадыр дигән шикелле. Менә шундый зур эшләр башкалды инде. Рафаэль абый, сез бит әле менә шушы ветераннар һәр төрле җәмәгать эшләрендә дә катнашасыз. Сез үзебезнең мирасыбызны саклау буенча да күп кенә эшләр башкарасыз. Үзегезнең инициатив төркемегезне дә булдыргансыз шушы клубта, әйме? Әйе, менә иң яраткан композиторыбыз турында инде күптәннән сөйләшү бара. Мин ул Сарапа композитор һәм җырчы Сара Садыкова. Без аның җырлары белән гозурланып яшәдек һәм өлкәнәйдек. Инде бала чактан ук аның җырларын һәр вакытта да тыңлыйдырык. Ул дөрестән дә татар композиторлары арасында, бигрәк тә хатын-кызлар арасында беренче композитор. Әле ул опера театры сәнгатенә дә нигез салган кешеләрнең берсе. Сара Садыкова фонды булганда мин президиум әгъзасы ем. Без аның белән бергә яшәдек бер ишек алдында. Әти белән без ул бик дуслар, чөнки әти ул елларны шулай ук театр сәнгатен курсларын бетергән булган. Аларның менә сөйләшүләре килешеп торалар бер-берсенә. Бер-берсен аңлыйлар ялар. Сәгатьләр буенча Сарапа чыгып торадыр иде ул ишек алдында. Бөтен карчыклар шунда җыйлады. Ул мотор җырларын шулай итеп тәкъдим итеп, җырлап күрсәтәдер дигән шикелле. Искиткеч шундый кеше ул. Сарапа турында әлбәттә һәйкәл кую турында күптәннән инде бу проблема сөйләнеп киләленә, әмма ләкин әле түрәләр тарафыннан команда эш кузгаланы юк. Аннан соң оештырдык инициатив төркем, аның рәисен инде безнең клубтан яшәү, яме клубыннан инициативның төркемнең рәисе итеп инде башкарма комитетының рәисе итеп Фәим Шайнуровны сайладык инде. Менә инде без ярты елдан артык хәзер шушы проблема белән шөгыльләнәбез инде. Фәхим әфәнде, нәрсәләр эшлисез? Менә сез Сарапа Садыкованың исемен мәңгеләштерү өчен үзегездән нинди өлеш кертергә җыенасыз? Күптән кыймылдамый торган шул эшне этәреп җибәрәсебез килде безнең Рафаил абый белән киңәштеп тә, әйдә инициатив төркем төзик дип, аның төркемгә инде 20-дан артык кеше безнең клуб кешеләре генә түгел, монда сәнгать әһелләре дә, башка кешеләр дә бар күренекле. Үзләре син теләп риза булдылар барлык министрлыкка. Аларда ниләр теләкләре бар, бу күптәнге мәсьәлә, моны эшләргә кирәк дигәч, башка дәүләт эшлекләре белән дә, депутатлар белән дә очраштык. Аларның да шундый уңай фикерләр ишетелгәе, уңай фикерләр ишеткәннән соң, без күңелебез күтәрелеп китте, без туры юлда икәнбез дип, вакытында килеп бастык бай, моның изенә дип, сөенешеп китеп, бик тырышып эшли башладык. Ялан сайын килеп торабыз. Һаман элемтәгә чыгабыз, хатлар язабыз, ул хатларга җаваплар алып, шуны чагыштырып, уйлап, фикерләшеп, тагын кайсы нуктасына басык микән, уларны дип эшлибез инде шулай. Без өметләнәбез, ул һәйкәл иң Казанның иң матур урыннарында көннең берендә барыбер ул барлыкка киләчәк, әйе бит. Алла бирсә, булыр, Алла бирсә, булыр. Әле моның белән генә туктап калырга җыенмыйбыз, Алла бирсә, безнең күренекле шәхесләребез бар. Без инде җиңне бер сезонга сызгангач, тиз генә кире кайтарырга торган җегетләр түгел. Әйме, әле бездә көч бар, өмет тә бар, дәрт тә бар әле. Дим, әле ай сайын, айына икешәр тапкыр шул клубыбызда җыелышып, күңелендә күтәреп алабыз. Шуннан соң безгә тагын ни кирәк? Балалар исән сау, Аллага шөкер. Тамак тук, менә монда коллективыбыз бик яхшы, без туганлар күп туганлашып беттек. Үйгә кайткач һәм шуларны уйлап, шушы кайчан тагын очрашырбыз микән дип сөенешеп яшыйбыз. Инде аннан соң шушы юл уңайыннан без уйлаштык та инде Камал театрына да кирип чыккалыйбыз шулай. Безнең тагын бер бик матур җырчыбыз бит инде Зифа апа Басырова. Аның торган йорты Камал театры каршында гына. Менә әле хат язып, шулай ук Камал театрына керттек. Илфир Якуповка, ул хат хәзер вакытта министрлыкта инде.
onda istelik taşı kerek dep oylaybız. Çünkü indi Türkistan da köp yıllar uzdı Zifa Pabiteli. Kamal Tiyatrında 20 yıl öz ömrün şunda bağışlayıp, drama artisti bularak indi. Qalgan ömrün indi filarmoniya uzdıra jirşik dep indi. Belki olar birgeleşip şulay yok istelik taqtası kuydırabız dep oylap jiribiz indi. Әрі біздің ширатта бар Гүлсім апа Сүлейманова да, оның турында да міне китап шықты, бик матур, ол таралды бүтін республикаға. Ну, әлбетті аның шулай оқ, міне истелік тақтасы оның тұрған ешеген ертінде шулай оқ истелік тақтасы жоқ. Олар турында да міне ойланып жүребіз. Чүнкі олар барбызда, барсы да оларның біздің шәхісі біз, өзіміздің міне халқымыздың шунды шәхесләрін көтересі келе, шығарасы келе. Қазан қазір уақытта бик матур, һәйкәлләр көп болса, татар шәхесләре көп болса, әлі міне санап қараған да шүкір болай біздің шақтығына Қазанда татар һәйкәлләре. Міне енді әлі Рәшит абай Вапқа деген міне шунда да проект бар, бәлки Түрістен де аңа да қойылар. Әлі сөзлер ері міне біздің Патишабыз инде Сүйінбикә турында да сүзләр бар, бәлки Кремль янында аңа да куйылыр дигән шундый өметкә торабыз әле, шулай итеп яшибез. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Менә мин сезгә сыкланып утырам. Мин сезнең өчен сөенеп утырам. Менә шушылай күңелегездә әле һаман да милләтебез өчен борчылып, безнең киләчәгебез өчен борчылып, яшьләребезгә мирас калдыру өчен янып яшәгәнегез өчен сезгә мең рәхмәт. Әле бик ұзын ұзақ ғұмыр ешегіз. Мен әшілай өз күшігізде болып, жырлап, бейіп, матур қиялылар біле қиялланып, алға таба барырға ясын сіздің арттан. Башқаларда бізде еріп, мен әшілай өзіміздің халқымызны, өзіміздің тілімізні біргеліп, сақларға насып болсын деген тілекте. Мен сіздің бәр сау болашам. Амин, рахмет. Сіз Дүния студиясында қонақта тапшырын қарадығыз. Бүгінгі әңгімемізде Хөрмәтле ветераннарыбыз Рафаэль Сәлмүшев һәм Фәхим Шәйнуров катнашты. Әңгәмәне Әнҗе Шәхетдинов алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.